Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Көндезге укулармы яисә дистанцион форматмы Чаллы вузларында укыту ничек оештырылган? Подсолнухига хәрәкәт ачтылары күп балалы гаиләләр өчен бистәдәге юлны ел ахырында тапшырырга планлаштыралар. Кирү ябык Харарат ресторан комплексының законлы хуҗасы үсмерләрдән бинаны куркынычсыз итү буенча нинди чаралар күрә? 22 ноябрьдән Татарстанда ковидка каршы яңа чикләүләр кертергә планлаштыралар. Республикада коронавирус буенча киеренке хәл саклана. Яңалыклар студентларга да кагылырга мөмкин. Республика президенты 18 яшьтән өлкәнрәк студентларны көндезге дәресләргә QR-код яки медотвод тәкъдим иткәч кенә үткәрергә тәкъдим итте. Хәзер Чаллы вузларында уку ничек оештырылган Лилия Гатина ачыклады. Дистанцион укыту әлегә каралмый. Шәһәрнең барлык югары уку йортлары штат режимында эшли, барлык кирәкле чаралар үтәлә. Битлек режимы, температура үлчәү, антисептиклар белән эшкәртү, COVID-19 вакцинация дәвам итә. Всем руководителям организаций профессионального образования настоятельно рекомендую организовать учебные с допуском лиц старше 18 лет на очное обучение, занятия с предоставлением QR-кодов или справок о медотводе. Другого не бывает. К этому мы тоже должны прийти. Обязательная вакцинация профессорских преподавательского состава. Все учителя, все они должны быть вакцинированы. Укытучылар да, студентлар да актив рәвештә вакцина ясата диләр шәһәр вузлары вәкилләре. Мисал өчен Тизбинең Ярчалы филиалында 2нче шәһәр хастаханәсеннән медикларның күчмә бригадасы эшли. Ягъни укучылар һәм педагоглар лекцияләр арасында прививка ясата алалар. Әйтик, укытучыларыбыз, хезмәткәрләребез вузда 92% вакцина алдылар. Күллияттә 88.5% вакцина алдылар. Шулай ук студентларыбыз да әйбәт кенә вакцинаны алалар. Чаллының башка вузларында да шундый ук хәл. Вакцинация кызу темплар белән бара. Әлеге QR-кодларны күрсәтүне сорамыйлар. У нас хороший процент привитых студентов, он составляет 64%. Более 90% сотрудников также прошли вакцинацию, поэтому введение режима QR-кодов не рассматривается. Булачак студентларга килгәндә хәзер аларны бер сорау кызыксындыра. Кирү имтиханнары нинди форматта узачак? Әгәр эпидемиологик хәл яхшырмаса, аларны дистанцион рәвештә тапшырырга туры киләчәк дип искәртәләр. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, 2022 елда вузга керү өчен документларны почта яки дистанцион рәвештә тапшырырга мөмкин булачак. Кабул итү бер дулкында узачак, шуңа күрә абитуриентларга алдан ук учреждениене сайлап алырга тәкъдим итәләр. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Статистика буенча Татарстанда яшәүче тагын 249 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 23 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 11 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 33147 очрагы билгеле. Аларның 26429 терелгән, 188 узган тәүлектә. Юл ачык, тик әлегә ул рәсми рәвештә ачылмаган. Сүз Подсолнухи бистәсе юлы турында бара. Төзүчеләр җирле халык фикеренә колак салып, автомобильләр шәһәргә тоткарлыксыз йөри алсын өчен бетон блокларны күчерделәр. Юлның рәсми ачылышы кайчан була һәм тагын нәрсәләр эшлисе бары тулырак киләсе материалда. Юл катламы әзер, анда ясалма тигезсезлекләр салынды. Юлны рәсми рәвештә тапшыру турында сөйләргә әле иртәрәк дип хәбәр иттеләр Тукай районы башкарма комитетында. Хәзерге вакытта булачак яктырту баганалары өчен кабель сузу, юл билгеләре урнаштыру, җәяүлеләр юлын төзекләндерү эшләре бара. На стадии завершения работы по устройству остановочных павильонов, на завершении работы по обустройству обочин. Из 48 съездов выполнено 36, остаются 12. Приступили к работам по устройству пешеходного тротуара, уличного освещения и установки дорожных знаков. Исегезгә төшерәбез, Подсолнухи бистәсендәге юлны көз башына ук тапшырырга планлаштырганнар иде, әмма бу вакыт берничә тапкыр күчерелде. Җирле халык төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итте, хәзер эшләр финиш сызыгына чыкты. Асфальт әзер, шуңа күрә төзүчеләр объектны файдалануга тапшырганчы, халык фикерен тыңлап, бетон блокларын күчерергә, шул рәвешле көтеп алынган юлны ачарга карар кылдылар. Очень удобно, надоели эти плохие дороги, но реально долго делают, но хорошо делают. Все аккуратно, все хорошо, все нравится. Ну, из 30 минут стало, конечно, 5 минут, это очень удобно.
То есть никуда не опаздываешь, никуда не торопишься, все отлично. Очень долго ждали, очень долго, почти 2 года. Мы как приехали сюда, почти 2 года. Но я дальше жду, чтобы еще благоустраивали все. То есть на этом не останавливались. Я вижу, остановки делают, фонари ставят. Город движется в ту сторону. Молодцы. Юлны рәсми ачу ноябрь ахырына планлаштырылган суд карары буенча объектны Комдорстрой тресты тулысынча 2022 елның 1 сентябрендә тапшырырга тиеш. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Янгыны булган Арарат ресторан комплексы яшүсмерләр арасында һаманда популяр укучылар бинага кирип үз гомерләрен куркыныч астына куялар. Искәртеп үтик, 2019 елда балык булмаган яшүсмерләр бина эченә кирип матрас яндыра. Бу фаҗигада бер яшүсмернең гомере өзелә. Объектның законлы хуҗасы әлеге бинаны куркынычсыз итү буенча нинди чаралар күрә? Тулырак киләсе материалда. Арарат ябылу белән яшүсмерләрнең игътибарын җәлеп итте. Укучыларга ташландык бина эченә керү һәр вакытта да кызыклы булды. Исегезгә төшерәбез, 2019 елда бирдә зур фаҗига булды. 3 яшүсмер бинаның эченә кирип иске матрас яндыра. Көчле төтен аркасында аларның берсе бинадан чыга алмый һәм һәлак була. Шул вакыттан соң күп әйберләр үзгәрде. Ресторан комплексының яңа хуҗасы барлыкка килде, реконструкция башланды. Здесь постоянно люди работают. Тут работают уже. Они с Елабуги приезжают, люди работают. Сейчас уже никто не бегает, ребятишки. Здесь же вроде бы как это выкупили, что-то тут что-то будет. А они лазили, продолжали лазить. Сейчас пока я вот здесь работаю, я не вижу подростков. Арарат бинасының яңа хуҗасы аңлатканча, хәзер бинага керү мөмкин түгел. Барлык керү юллары да төзүчеләр йөри торган ишектән кала бикләнгән. Шулай да укучылар тәрәзәләрне ватуны дәвам итә. Бу фахшиллекне бетерү өчен бина буенча видеокамералар куерылган. Стекла на улице разбили, вот как бы вот эти моменты. Камеры вы там поставили? Да, сейчас поставили. Но пока наблюдаю, как бы не было никого. Крышу забрали, чтобы более неопрятный вид был. Закрываем сейчас тоже все периметр, чтобы вообще ниоткуда не заходили. Сейчас проект договора готовится на аренду земельного участка. Это вот первый этап. Әлегә вакытка төзекләндерү эшләре туктатылган. Нурислам Кадыров аренда буенча килешү төзи. Исегезгә төшерәбез, киләчәктә бу бинада сауна, балалар өчен уен бүлмәләре белән гаилә мунча комплексы ачылачак. Шулай ук гаилә белән ял итә алырлык күңел ачу үзәге булдыру да планлаштырыла. Төзелү вакыты әлегә билгеле түгел. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесенә гаризалар кабул ителә. Бәйгедә катнашучылар шигырьләр, мәсәлләр һәм проза укудан осталыкта сынашачак. Әдәби жанрны сәхнәдә башкару осталыгын сынап карарга теләүчеләрдән гаризалар 2021 елның 15 декабренә кадәр кабул ителә. Жюри актерлык осталыгына, дикцияга, костюмга, реквизитка, музыкаль бизәлешкә бәя бирәчәк. 2021 елның 15 декабренә кадәр видеоязма форматындагы конкурс татар сүзе собачка.tatfil.ru электрон адресына яки WhatsApp мессенджерыннан 8-919-690-04-22 номерына җибәрергә кирәк. Эшләрне бәяләү 2022 елның 10 февраленә кадәр дәвам итәчәк. Бәйге нәтиҗәләре 2022 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә узачак гала концертта игълан ителәчәк. Біз сіздің есігізге шүрәбіз, коронавирус инфекциясы белән авыручылар санының артуы дәвам итә. Вирусны яктырмас өчен иң ышанычлы ысул ул вакцина. Прививкам ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Чай Гульнара 100% натуральный из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара, приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03.